Бөтен дөнья башкортлары корылтайына 30 ел ошо уңайдан Өфөлә зур фәнни гамәли конференция бара. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Эштанова. Зур фәнни гамәли конференцияның агзаларын без үзебезнең студиябызда сәламләйбез. Студиябызда бүген эшкуар Илдар Вәжит улы Якупов, шулай ук Өфө каласының Ленин районы башкортлары корылтай агзасы. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Илдар Вәжитович, һез был фәнни гамәли конференцияның эшкуарлык башкортса үсеш юнәлеше дигән темаһындагы түңәрәк өстәлдә катнашканыгыз һәм тәү чиратта һезнең сыгышыгыз да, һезнең төп эшегез дә дип әйтик, әлеге вакытта махсус хәрби операция югырларына гуманитар ярдәмне оештыру, егетләргә был ярдәмне алып бару. Шулай бит. Шулай инде. Әйтеп китәем, минем эшкуарлык автосервислар, шиномонтажлар, шуңа күрә хәлдән килгән буенча Ленин районына бер ярдәм итәбез. Тәгәрмәсләр белән, запчастлар белән машиналарны ебәрдек бит инде. Һуңгы мәртәбә ебәрдек апарган кешеләргә, гуманитар ярдәмне ебәргән кешеләргә, егетләргә, юлда уларга кыен булмасын дип, водительләргә интимәк. Водительләргә, моны делегацияга дигәндәй ебәрдек, моны портативный плиткалар, әйберләр, продукты питания дигәндәй инде. Шуңа белән ярдәм итеп, хәлдән килгәнсе биреп ебәрдек. Юлда үзләренең вакытларын юк барга, тукталышка әрәм итмәһеннәр өчен тимәк. Уңайлыктар өчен дип әйтәм. Демәк, техника егетләргә ярдәм итәһегез. Һез Ленин районы администрациясыннан да, бөтен дөнья башкортлары корылтайы исеменнән дә ебәрәһегез. Был яктан, был җәһәттән караганда, бына корылтайның әүдемлеген ничек баһалайһыгыз? Мин уйлыйм, ул мин беренче мәртәбә генә булдым. Минем бит инде Ленин районы делегация итеп ебәрде корылтайга, башкорт корылтайына. И шуңа күрә мин уйлыйм, монда безгә күбрәк кирәк, актив кирәк күбрәк булырга. Бергә корылтай башкортларына бергә группада һөйләшеп, даже шул СВОга ебәргәндә, ярдәм ебәргәндә, бергәләшеп, йыелып әйберләрне шундый бергә корылтай башкортларыннан кирәк ебәрергә гуманитар помощь. Корылтайның үзенең исеменнән. Үзенең исеменнән дә халык, кешеләр шуны белеп торганнар, каян. Шуңа күрә ул башкортларга үзе бер горурлык басак. Шуңа күрә аны кирәк билдәләргә шундый хәлне бергә, шуңа күрә минем әйтмәйм инде, план тип түгел, бергә ныклап бергә йыелырга, безнең группадагы кешеләрне корылтайның бергәләшеп СВОга, егетләргә ярдәм ебәрергә кирәк. Именно корылтайның исеменнән. Һез шундай тәкъдим индердегез, димәк. Әйе. Нимәтинеләр ничек кабул иттеләр бу тәкъдимегезне? Кабул иттеләр, әйбәт дип. Бөтәһе дә әйттеләр, дөрес һүз дип әйттеләр. Киңәшләр. Шуңа күрә мин уйлыйм, икенче гуманитар грузны бергән вакытны бергәләшеп, именно корылтай исеменнән билдәләп ебәрә кирәк. Корылтайның әлеме менән, уның билдәһе астында, шулай бит, акбудаты астында, бына шундай танулы булырга тиеш. Танулы булырга тиеш, чөнки бөтен башкортлар күргән кешеләр районнарда, алар бергә кушылырга тиешләр андый хәлгә. Һез бында мөгаен хәтта эшкуар буларак фикер йөртәһегездер, чөнки бренд булырга тиеш, шулаймы? Ул бренд танулы булырга тиеш. Бына һез эшкуарлык түңәрәк өстәлендә катнаштыгыз, ошо гуманитар ярдәмне оештырудан тыш тагы нимәләр турында һөйләште башкорт эшкуарлары бүген? Күп һүнде анда күп булды бит ниләр, кемдә предпринимательләр, кемдер национальный кафе белән заниматься, внедрение бренд башкирский для поднятия башкорт. Этник стильдә, шулай бит. Этностильне. Шундый минем өчен ул нык познавательный, нык кызыклы. Шуңа күрә мин мондый эштән калмаймын. И хочу принципиально индергә калмайсы. Катнашырга һәр көндә, һәр вакытта. Илдар Вәжитович, бына шундай фикер бар, инде бөтен башкортлары корылтайы был фикердә инде үзебезнең мибездән куып сыгарырга тырыша. Шулай да барыбер да, хәтта бүген дә ишетергә мөмкин, башкорт ул сәүдәгәр түгел, ул аксаханамаган, ул яугир булган дип фикер белән килешәсезме? Мин
Юк, килешмәйм. Мин һәрбер кешенең үзенең булырга тиеш мнениеһе. Мин мондай фикер белән килешмәймен. Шуңа күрә башкорт егетләр арасында күп кешеләр үзләре эшләр башлаган, эшләрне әйбәт итеп апарган кешеләр күпләр. Шуңа күрә без мондай худ белән мин килешмәйм. Тикләргә тиеш түгел без үзебез. Юк. Да. Димәк, эшкуарлык алып барып була. Әлбәттә. Һез бына ошо яһәттән эшкуарлыкка өйрәтү яһәттән тагала бер проектыгыз бар. Ул да булса, һез яшьтәрдә эшкуарлыкка өйрәтергә теләйсез, умартасылык буенча. Шул эшегез турында, шул проектыгыз турында ла һөйләгез. Ну, минең теге була бит инде акча эшләргә эш була бит инде менә сервис монтажлар, менә Калала, шулай бит. Калала. Менә үзенең менә күңел яткан эш минең, ул умартасылык. Шуңа күрә мин умартасылыкны менә әлеге вакытта мин безнең Каралер районындагы нибен руководство белән һөйләшеп, анда уй бар минең эшләргә именно пчеловодство Карелского районда умартасылык эшләргә, именно башкорт кортларының, башкорт популяция башкорт кортларының шунда үсетергә и развивать итәргә, и агропромышленный колледжга аны кертергә, укытырга балаларны дәрес кертергә, пчеловодство дәресен кертеп, балаларны укытырга пчеловодствога. Алар Уфага килеп бирмәһеннәр. Анда теге һөйләштек, анда руководство белән аланда желающийлар бар инде, балалар укырга. Ну Уфага барып йөрергә укырга, битәһендә хәле килми. Хәле юк. Анда ютула мөмкин, уны бар шулай бит. Шулай. Ул икенчесен нәмәгә алыктырып алып китүләр бар, уның уттары сагы, ул алыктыра, үзенә һәм үзенә алып калуы ихтимал. Ана башка еще самый нинди менә Курулда дип һөйләшкәс, аны пасекаларны анда эшләргә уй бар минең именно шул этностильдә. Теге именно направление, чтобы башкирская именно популяция пчел, именно орнаменты все, чтобы башкорт бидәкләрен кулланып бия. Бүген әлеге вакытта эшкуарлыкта ошо милли бидәктәр, этник стиль ул нык популярмы? Мин уйлыйм, популярлыкны безгә кирәк үтәргә. Үзебездән тора тимәк. Үзебездән тора. Да, безнең кулда ул, безнең хәлдә. Аны куркмайсыз, ул теге әйтергә башкорт халкы теге хушаклыктан күтәреп барга түгел, а еще бер-беренә ярдәм итәргә тиеш юридически и физически, и то есть мин андай башкорт борьбаларны, башкорт вид спортларны именно надо тоже внедрять, чтобы именно башка төр спорт төрләрендә индерә димәк. Чтобы кеше үзенең менә и башкортлар юридически были грамотные, и спортта тоже, чтобы занимали определенное свое место. Димәк, шундай югары кимәл куясыз милләт эшләре бергә. Ну, характерчыга. Мен уйлыйм, андый ул аны булдырып була инде. Булдырып хәлләр. Һәркем үзенең алдына мөгаен шундай югары максатлар куеп яшәргә тиештер, шулаймы? Югары максатлар булмаһа, ниятага кирәк яшәргә. Ул бит инде һәрбер кешенең югары максатлар кирәк. Максат булмаһа, кеше үзе юк. Моны һәр эшкуар буларак әйтегез әле. Шундай фикер тагын ишеткәйнем. Эшкуар 15 тапкыр яңлышырга, 15 тапкыр уңышлык кисәргә тиеш дип. Килешәгезме? Килешәм. Шуңа күрә уңышлык кисәргә ул бит әле күңелдән шундай киләсәккә ышанысын да оптимистик рухлы хаклап калырга кирәк. Уңышлык булса, ул бит үзеңә бер көй дәрес була. Һинең әзрәк аны үтеп итәһең дә, икенче мәртәбә андый тормыш дәресе генә. Ул определен тормыш дәресе була. Шуңа күрә ана курка кирәкмәй. Ул һин эшләгән коммерция белән ул һәрбер һине көтеп тора бетәйдә. Ну аңа кирәк башны бик күтәреп атларга кирәк алга. Моны һәр әйттегез, яшьләрдә умартасылык эшне укытырга теләйм, теләгем зур дигез, инде хәзер һезнең проектыгыз дадыр. Ничек уйлыйсыз, бүген умартасылыкта яшьтәр, яшь белгечләр, улар җитәрлекме, әллә күбрәк өлкәндәрме? Мин уйлыйм, түгел. Менә ул дөрес түгел, өлкәндәр түгел. Яшьләр менә именно мин яшьләр хәзер күп кеше яшьләр умартасы белән шөгыльләнергә ниләрендә желающий күп. Теләкләре бар, и шуңа күрә без аны должны ярдәм итәргә эшләргә, всячески поддерживать должны. Шуңа күрә
Ә үзегезгә конкуренттар үстермәһегезме ул айтып? Юк. Ул конкрет түгел, а ул була помощниклар, ярдәмчылар була. И безнең идеяны именно Башкортстан зур бит инде. Ул монда яшьләр башкорт кортларын белеп кирәк үсәргә кирәк. Башкорт әдәбиятларын, ана башкорт именно этнос-культураны белеп кирәк үсәргә кирәк. Башкортлар. Рухтылаштырабыз димәк халыктан. Шулай бит. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә, эшегездә уңышлар теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, студиябызның кунагы Өфе каласы Ленин районы башкортлары курултай агзасы эшкуар Илдар Якупов булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.